Seni mында көрүр, бәхет миңа аялмая. Бүгін була кызу, вакыт узмасын зая. Башкалар бәйләнә, башларым әйләнә. Аларны яулау жайлы, ләкин тарта мине сиңа таба. Әллә, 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 ут саласың йөрәгемә, йөрәгемә. Кан басымы күтәрелә, күтәрелә. Айга кадәр менә, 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 менә. Йөрәк дөп, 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 дөп. Яныңа барам, Сиңа ашкынам, күңелемдә ут. шикләр юк туры кара сиңа таба барам. Барам мин барам, ә ул күрә, ә ул белә, ә ул күрә. Барам мин барам, алар күрә, алар белә, алар күрә. Барам натарам. Мисам башны әйләндерә, безне көтә Панамера. Син бүген шибәрки Ариана. Иштага фотоны эләләләмә, әйдә. Киреләмә, кел артыңнан йөрәмен дип уйлама. Мөһим сорау, озак көтелмә, синең риза булуыңны белә. Бу бит бәхет төне, йоклап кала күрмәсин. Мәхәббәтне табу, җиңел түгел беләсең. Әйдә кире какма, миңа таба атла. Түземлек чиксез түгел, каршылалык бергә бүгенге таңны. Әллә, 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 ут саласың йөрәгемә, йөрәгемә. Кан басымы күтәрелә, күтәрелә. Айга кадәр менә, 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 менә. Йөрәк дөп, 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 дөп. Яныңа барам, Сиңа ашкынам, күңелемдә ут. шикләр юк туры кара сиңа таба барам. Барам мин барам, ә ул күрә, ә ул белә, ә ул күрә. Барам мин барам, алар күрә, алар белә, алар күрә. Барам натарам. Башны әйләндерә, дип Панамера. Мисам Ариана. Эләләләмә, ләмә, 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 ләмә.